Мөхтәрәм тамашачыларыбызга хәерле иртәләр теләп тапшыруны башлыйбыз. Һәм экраннар алдына үзенең 2-5ле юбилейлы туган көнен каршы алучы хөрмәтле милләттәшебез Лилия Вильдан кызы Байбекованы чакырып алабыз. Күркәм гомер бәйрәме белән чын күңелдән аны әнисе Флора Шикуровна, яраткан тормыш иптәше Рәшит Фатихович, улы Тимур Рәшидович, килене Эльвира Ринатовна, оныклары Руслан, Марат, кызы Розалия Рәшитовна, тормыш иптәше Дамир Наилович, балалары Ясминочка, Сызран шәһәреннән абысы Вил Вильданович гаиләсе белән котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. 1969 елның 19 апрелендә Яңа Терешка авылында гомер кичерүче Хайровлар гаиләсендә шәшкәдәй гүзәл балабыз, кызыбыз якты дөньяга аваз салды. Әтисе Вильдан Юсупович гомере буе колхозда шофер булып эшләде. Мин исә тегү фабрикасында хезмәт куйдым, дип башлаган әлеге язманы Флора апа. Лилиябез улыбыздан соң күңел юатышыбыз булып туган бала буларак, кечкенәдән үк бик тыйнак, акыллы булып үсте. Урта мәктәпне тәмамлап, Сызран шәһәренең медицина көллиятендә һөнәри белем алды. Новоспасская эшчеләр поселогы егетен Рәшит Фатих улын очратып матур гаиләләрен кырдылар. Яшь, тату һәм мәхәббәт тулы гаиләдә бер-бер артлы 2 балалары якты дөньяга аваз салдылар. Аларны икесен дә үз үрнәкләрендә бик матур итеп тәрбияләделәр. Уллары Тимур Сызран шәһәренең вертолетный уку йортында белем алып, юллама буенча Хабаровск ягында хәрби хезмәтен үти. Тормыш иптәше Эльвира да үз авыл кызыбыз булып чыкты. Аның белән 2 уллары Руслан һәм Маратны бик яратып үстерәләр. Тимурыбыз гаиләбез горурлыгы. Аны бар бәла-казалардан да Аллаһ Тәгалә бер үзе сакласын да, йөрер юлларын хәерле кылсын. Кызлары Розалия да Самара Тимер юл институтында белем алып, үз һөнәре буенча бүген хезмәт куя. Самара егете Дамир белән Ясмина исемле бик матур кыз үстерәләр. Әйтергә кирәк, Ясмина безгә дә 20 апрель көнне 3 яшь тула. Нәни кояшыбызны да матур туган көне белән котлыйбыз. Барыбызның да шатлыгы булып, әтиле-әниле үссен иде күз алмабыз. Әти-әниләренең шатлыклары да, сөенечләре дә балалары булса, аныклары зур горурлыклары бүген. Кызым минем үз балаларына гомерлек үрнәк булды. Алар бүген дә Новоспассканың почет тактасында үрнәк гаилә буларак билгеләнгәннәр. Мин әнисе балам өчен, аның гаиләсе өчен шатланып яшим. Татлы алмам, рәхмәт сиңа барысы өчен дә. Нинди генә, авырмы, шатлыклы мизгелләренме булса да, алар очып җитеп киләләр. Кызымны Малай Андреевка авылында белмәгән кеше юк. 36 ел буена шушында медицина тармагында хезмәт куя. Ярдәм кирәк кешеләргә үзенең җылы сүзе, ягымлы мөнәсәбәте һәм профессиональ эше белән дә булыша ул. Балам, йөрәгемне үзгән кызым минем. Бүген юбилееңдә теләгем бер, саулыкта, исәнлектә, гаиләң белән бергәләп, әле бик күп матур юбилейлар каршыла. Әниләр аяк астында булган җәннәтләре дә сиңа насыйплар булсын. Яраткан хатыным, рөхсәт ит сине бу гүзәл бәйрәмең белән ихластан котларга. Хатын-кызның яшен санамыйлар да әйтмиләр дә диләр. Минем өчен син гел чәчәк атып торган күркәм роза шикелле 18дә булырсың. Рәхмәт сиңа, вакытында пешкән ашым, ару өстем, тыныч йокым һәм бәхетле гомерем өчен. Үз чиратымнан рөхсәт ит бу бәйрәмең көнне ихластан өзелеп яратам дип әйтергә. Әйе, яратам, хөрмәт итеп тә яшим. Минем хатын алтын кеше, бик яратамын аны. Бар да белә, күңеле пак, бик җылы аның җаны. Бүген синең туган көнең, ниләр телим мин сиңа. Гомерлеккә ярым булдың, бәхетем булып миңа. Телим безгә тигез гомер, мәхәббәттә яшиек, әйтерсең лә кичә генә күрешкәндә яшниек. Сөекле әниебез, яраткан әбекәебез, рөхсәт ит юбилей бәйрәмендә сиңа ихластан бар кылган игелекләрең өчен рәхмәт әйтергә. Әгәр сине рәнҗетеп, вакытында авыр сүзләр әйткән булсак, гафу ит. Киләчәктә без сиңа авырлыклар китермәскә тырышырбыз. Безнең өчен, оныкларың өчен үзеңне саклап яшә әле, кадерлебез. Без сине бик яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Әниебезнең алтын куллары бер кайчан тынгы белми. Ул безнең бик тырыш, бик уңган хатын. Гел безгә ярдәм итә һәм бу дөньяда барып балаларым өчен генә яшим дип әйтә. Без аңа мең рәхмәтле, кадерлебез. Рәхмәт, әни, безгә гомер бирдең. Төн йокламый безне үстердең. Ялгыш кына чирләп киткән чакта балам дип җылап өзелдең. Гафу ит син, әгәр икән ялгыш без яткан булсак тормышта. Төрле хәлләр булды, газизыбыз, Ходай язган синең язмышта. Син гомердә авыр суламадың, зарланмадың биргән язмышка.
Бүген бала аныкларың рәхмәт әйтә. Яшә әле безнең шатлыкка. Котлы булсын матур юбилеең. Алар кабатланмый яңадан. Котлау белән кабул ит рәхмәтләр. Барынык һәм сөйгән баладан. Хөрмәтле Лилия Вильдановна, чын күңелдән матур теләкләргә кушылабыз һәм бүләккә матур җыр юллыйбыз. Ак чәчәкләр, аппак язлар микән, ак өметләр микән күзләрдә. Аклык эзләп, аклык күзләп үткән, гомер үзен инде төсләрдә. Ак гөлләрдән җан җылысы алып, йөрәкләргә саласы иде. Ак чәчәкләр кебек аппак булып, саф күңелле каласы иде. Яшәү дигән татлы сүзгә сыйган, сер ачкычы кайда кем белә. Таң күзеннән гүя безнең гомер шык тамчысы булып түгелә. Ак гөлләрдән җан җылысы алып, йөрәкләргә саласы иде. Ак чәчәкләр кебек аппак булып, саф күңелле каласы иде. Тажын үзә ачы җилләр, җаннар елый шул чак нишләргә. Ак чәчәкләр йолдыз булып яна, өмет нуры сүнгән кичләрдә. Ак гөлләрдән җан җылысы алып, йөрәкләргә саласы иде. Ак чәчәкләр кебек аппак булып, саф күңелле каласы иде. Ак гөлләрдән җан җылысы алып, йөрәкләргә саласы иде. Ак чәчәкләр кебек аппак булып, саф күңелле каласы иде. Ак чәчәкләр кебек аппак булып, саф күңелле каласы иде. Саф күңелле каласы иде.